Hayırlı kez kadir dostlar, дің барғызыла вақыт құласағында сираттағы мауықтырғыз, ағашлы ифтеліктерге бай сәйхетке сақырадады. Вақыт құласағы, ол рухетібіз ақсығы, хәтірелер бақсағы, ижат сірі, бәхіт тамғағы, ардақы шәкістер ялмышы, тұрмыш қыссағы. Бізден айырылмағады. Біздің мінен бірге қалығады. Таңдарда гармон ойнанын, тирәяқ тынып қалды. Гармон мұңына тирбәліп, гүлдерден ысық тамды. Гүлдерден ысықтар тамды, әйтерһең көз яштары. Ишетелә мақ булды, әсәңдің үндәшкәне. Таңдарда гармон уйнама, мұңлы булырһың балам. Бұл дөньяла мұңһыҙҙар күп, нәйҙәр ҡылырһың балам. Таңдарда гармон уйнаның, әсәңде тыңламаның. Күректәрен һуҙып-һуҙҙың, телдәрен моңға манып. Гармон телдәре иҫәпһеҙ, тик ғүмерҙәр бер генә. Гармон телдәре һуҙыла, һуҙылмай ғүмер генә. Моңлы ғүмерҙәр етешмәй, мұңһыҙҙар күберәк әле. Мұңһыҙҙарҙы уятырға гармондар кәрәк әле. Гармондар кәрәк әле. Рәхмәт. Кадір достар, вақыт құласағында язмаштар сылбыр һәм біздің бүгін студияның қонағы күтіп алынған дәрежәлі, хұрмәтлі музыкант, ескеткес дахи баянсы, Миндәхмәт Ғайниттинов, халық артисі, республикабыздың Салауат Юлаев исемдәге дәулет премия лауреаты, бірінші лауреат музыканттарында. Шайт Миндәхмәт ағай. Шунан, инде хис тойғылар? Нисә йылдар сәхнәлә эшләп мин аның бер ҡасанда тауыш күтәреп, кемгәлер ҡысҡырғанын, кемгәлер ниндәй ҡатғи рәүештә ауыр һүҙ әйткән, ҡапыл мына бәрелгәнен ишеткән булманы. Шул хәтле юғары культуралы, тәрбиәле кеше ул. Миндәхмәт Ишмөхәмәтович беҙҙең. Миңә тормышта шул хәтлем абруйлы артисттар менән, язучылар, шәхестәр менән аралашып яшәгән туры килде. Мына хәзерге заманда безнең арабызда юк Фәйзия агай Гаскаров. Үлер алдынан Фәйзия агай Гаскаров безнең йортка, артисттар йортына күсеп килеп,
біздің аста яшәне. 2 бүлмәле. 2 бүлмәле аңа торлак бирделәр. Ул инде күзләре хукрайып барайны. Ана шул вакытта безгә Мәүсилә менән өйдә бию халды. Шаян келин дигән. Эшләпәләр менән. Менә аның инде бүгенге көнгә тиклем күз алдында мына утыргыска утырып кына хәрәкәттәр эшләй, аны отып алмай мөмкин түгел. Ул шуһатым ябай итеп аңлата. Мәүсилә инде аны мына мин һәр вакыт әйтәм тапшыруларда Мәүсилә шул хәтлем карананы. Мына әйберләрен юып, ашарга бешереп, теге ул бит инде электән хукыр булмагас, ашаганда өстенә төшереп ибәрә, әйтә, Мәүсилә инде шуларды балалар һәммәгә иттереп, өстәрен тазартып, әйтеп, Фәйзия гайга, Гаскаровка мин күп мәртәбә биеттем Фәйзия гайды. Менә ул бер кемгә лә туры килмәде. Мне, как первопроходцу, пришлось очень много путешествовать по республике, собирать этот разрозненный фольклор. Я был очень во многих селах, в многих деревнях. Изучая танец, я изучал и музыку, естественно. И, конечно, без нашего знаменитого волшебного курая мы не можем обойтись. Бер ниндәй ансамбльдең биюсиләренә аны күрергә туры килмәс. Чөнки Фәйзия Гаскаров менән Тамара Худайбердин апай, алар бик якын кешеләр ине. Тамара Шәһит кызы Худайбердин. Тамара апай кунакка сакыра. Фәйзия әйтә, мин ансамбль кешеләре менән әйтмәйм, әйдә, мин рәхмәт безнең менән. Мин китәм. Хәлеф Сафиуллин мәрхүм. Алар шунда мин аларды бийтем. Тамара апайды хатта мин сәхнәлә 5 бармақты беренче мәртәбә биттем. Моны инде тарихи ниләр, замандар. Менде Ахмет ағай, ол профессор, ведь инде һәм ул финансист, ул Мәскәү финанс институтын тамамлаган. Шуңа күрә, Әллә күп сүзләр асылында. Әллә күп мәсьәләләр. Без белмәгән. Гомеренең кайһылыр өлешен ул банкта эшләп үткәрде. Нимә кирәк булды бу икән? Бuna Рим Хабитов эшләнде. Рим Хәсән банк эшләп алды ул. Консулда бер Мине сакыралар банкка. Мин анда эшләйнем инде. Эшләйнем. Мин анда эшләйнем. Пенсияга сыгып, биюдән пенсияга сыгып 16 ел эшләнеп банкта бухгалтер. Һәм укып сыктыгызмы финансистка бухгалтер? Мин Мәскәүгә бармадым, мин бунда укыдым. Монда аны Бuna бит кырмыскалар кыздар астагай. Бөтүмер унган тәвәккәл. Риф кусты пенсияга сыктыла инде. Бер вакыт әйтәм, мин Әхмәт агай, без бит инде пенсионердар хәзер хатын менән. Балалар ишле.
мына пенсияға ғана яшәү, мәйтәм, әйдә ҡустым, банктың президентына керәйек тә, һөйләшәйек тә, мәйтәм, һин миңә зам булып кил банкка. Әйе. Соң ғүмерендә компьютер тотҡан кеше түгел бит инде. Хәзер рифте банкка алып, шул дигәнсә тиз генә компьютерға өйрәнде, нитте. Шул хәтлем андагы рифтең уңышлы эшләүе, шунан Кем булып эшләгәндә? Кем? Бейттигезме? Начальник отдел кадров. Кадрлар буенча шунан хәзер Риф түләйме тез валюталар мутага кусакка берсен. риф валюталар арасында Меселе бұл бетінде бухгалтер бетінде валюталар арасында риф кайнай, байығып кетте. Мен әйтәм рифкә Кыздар влюбляться итәләр вообще. Шул хәтле яраталар. Сатана ингән яннәргә генә калган. Шунан хәзер риф мен Әхмәт агай, мен тей яхшы гына акча эшләп алдым дип, мен тей кире ансамбльгә сакырылар бит. Шунан рифкә бер һүз әйттем инде. Мен әйтәм, һин кустым банктан китмә. Һин биюләреңде куй, тылдыр. Мине тыңламаны китте инде. Шунан һуң әлбәттә ул ансамбльдә бик күп биюләр халды. Җитәкчелеге булды. Рәхмәт. Банкта эшләгән сырда мен Әхмәт агай президент Альфред Балагдинович улар миңа каршы нитмәделәр инде. Әйе. Сибага ибрат. Эшләмәй, адналар буе китә, бию куйга. Аксак илә. Конкретно давайте. Конкретно шул инде, шуныңсын килеп сыга бит мен Әхмәт агай битен минең гомер буе озатып килгән зур шәхесләрнең бере. Шуныңсын мен Әхмәт агайга зур рәхмәт. Хусейн агай Әхмәтовтың мин өйендә күп булдым. Мен аңа ноталарын языша торгайным, ул инде районда утырып уйнай, мине һыйлай, кунак итә, тарихты, йырҙарҙың тарихын мына Ишмулла агайдан, Рамазан агай Янбәковтән, Сөләйман агай Абдуллиндан, Хусейн агайдан шуларҙы тыңлап, миңә бик күп үҙемә багаж йыйырға туры килде. Мен ошо тапшырылда катнашырга булгас уйлап куйган митинде. Мен безнең тапшыруларда бит нәгәрдә профессиональ халәттә торганда һөйләйбез бит. Мен Әхмәт ага торганда нимә һөйләр микән дип уйлыйм. Син дигәндә аны музыкант буларак беләр бит. Улар йырсылар, музыкантлар күбрәк беләләр дип уйлыйм. Но бактыхан тормыш куласа дигән шундай тапшыру, аның форматы кешенең күбрәк уның тормышына, язмышына киңрәк карарга мөмкинлек бирә икән. Шуның өчен уйлап караһаң, шуннан уйлап битенде мен Әхмәт әйтергәндә, минең дә уның белән бәйле тормыш кисешкән урыннары бигрәк күп икән. Уның минең язмышыма, әйтәйек, иҗадыма кагылышлы урыннары байтак булып сыкты. Әгәр дә тормыштың шул мен уның яшьлек сактарына искә төшерәгән, менә 1971 елда мен Башкорт дәүләт университетының беренче
курсын тамамлагас, мен Ахмат агай ниндейдер сәбәптәр белән мине гастрольгә алып китте. Ул вакытта артистлар яйгыны халтура дип аталган бит инде. Отпуск вакытында инде улар үзләре бригадалар төзеп алып ауылдарға, сонда гастрольгә йөреп торганнарны. Шул вакытта мен Ахмат агай нисептер мине корайсы рәвешендә гастрольгә алып китте. Мен хәзер уйлап утырам, Азат белән һөйләшеп утырабыз бит инде. Ул вакытта безнең корайның кимәлешү тик түбән булган икән дип уйлыйм. Ничек дигәндә, мен бит инде ул вакытта үземдә зур корайсы дип ханамайм бит инде. Мен Ахмат агай маккеше мине корайсы дип гастрольгә алып киткәс, мәйтәм, ул заман өчен ярагына кимәлдә уйнагандыр дигән фикергә туры килә. Аллага шөкер, әлеге вакытта безнең корайсыларның кимәле бик һәйбәт уйный торганың. Үзеңдә багаңны төшермә. Заманына күрә бәлки шулай булгандыр. Талантты туя белгән. Интернетта укыганда ул һәйбәт уйный торган. Шулай да мен Ахмат ага шуңа рәхмәт әйт. Шул вакытта әгәр дә искә төшерһәк, кемдер белән ул вакытта мен гастрольгә сап киткән. Бу вакытта Мәүлид бай агай, ул вакытта мен Мәүлид бай ага Гайнетдинов училище тамамлап, иң беренче теге сахнага баскан вакыты бына шул вакытта була. Фәния апай Халитова булды бит инде. Шуңа Тимирян Муллабаев бит. Ана мәсәлән, ул вакытта иңгә түгелме? Мәсәлән, Hello Бейусе. Безне программаны бида биргән Нам безнең якташ Резван Мөхәммәдиев бар инде. Ул хатлым шәп пьеса, талантлы пьеса. Ул Балакатай районыннан, Айдакай Кургаш авылыннан. Айдакай эргәһендәге урман төбендә шундай моңлы тавышлы, тембр шундай матур. Шуныһы ул халык кырдарын шул хатым күп беләйне. Ул бит ул вакытта Үзбәкстанда эшләп йөрүне, Үзбәкстандан, Кыргызстанда. Кыргызстандан Музыка мәктәбе директоры ул заманда. Шулай итеп, Фәния апай Халитова бар ине. Фәния апай да әйттем бит инде. Ана шул вакытта беренче мәртәбә ниндидер кимәлдә профессиональ сәхнәгә мен Ахмат агай аркагында барып менгәнем булды. Һәйнанда бейнеңме шул дигән? Юк, мен беймәдем. Мурайсы буларак йөрдем бит. Мин унда аптырай белән. Мәсәлә, ул вакытта ниңгә түгелме, мәсәлә кай бейүсе. Апай булды бейүсе. Мәсәлә Дибаевайны. Дибаевайны ул вакытта. Шулай. Ва шундай хатирәләргә суындым мен Ахмат ага уйнагандан. Мен Ахмат агай, бана хәзер хәзер тыңлайга. Кызлар күп, ху буда сират, бүтәле кузата, фатяда, белеш алып килә, һәм мәүсилә бейеп йөри. Менә бер һезгә үземдең менә шуңа ялга бинде. Мин училищега килеп тә кергәс инде, шул хәтлем миңа абруйлы кешеләр тормышта туры килделәр. Баяга әйткәнчә, Хәмзә агай Галәмов шул мине бүтән атаклы ул замандагы кешеләр менән таныштырды. Беренчеһе уның миңа Заһир агай менән Арслан агай Мүбәрәков менән таныштырды. Менә миңа Арслан агай Мүбәрәков менән осрашу, танышау мин күп вакытта уйлаганым бар. Менә Гагарин
кайтты бит. Әйе. Ничә сәгать кенә ысып. Әйе. Шуның менән кешеләр нейде, ниндәй кисерһә йөрәгендә. Арслан агай Мөбәрәков менән осрашу минең өчен менә шундай ней булды. Кисерү булды. Хәзер Хәмзә агай әйтә, һин кустым, ней Арслан агайың баян ярата, һин теге баяның да алып бар инде. Мине тәүге мәртәбә алып барды Арслан агайдың өйендә. Шунда осраштык без Заһир агай белән. Шунда мин Нимәгә игътибар иттегез? игътибар итү нәмәлә. Менә Арслан агай менән мин инде һаванан күктән төшкән икенче планетадан төшкән кеше һымак мин аны күрдем. Арслан агайдың 2 йыры бар ине. Ошо йыр Менә йырлайны да. Ошо 2 генә йыр йырланы. Ошо йырды бер көндә Заһир агай Исмәгыйлевте менә Фархшатованың турында не алып барды инде, тапшыру. Заһир агай ошо йырдың яртыһын әйттелә, икенче яртыһын әйтмәне. Ул хәзерге заманда битендә, хәзерге заманда төрле менә Мәскәүдә караһак битендә нинди генә һүзләр белән нинди генә әйтеп йырламайдар, нимә генә һөйләп ултырмайдар, сәхнәгә ничек кенә сыкмайдар. Ну без инде моны гына бәлки тыңларга әйтергә әйтәк, ул халык алай безне нитмәс. Аның гаеп итмәс. Аның менә был йырының һүзе былай-былайны. Һаваларда йондыз нисә икән? Нисә караһаңда күсә икән? Асыл егетләрде харап иткән аракыла менән бисә икән ди. Менә шул йырды барган һайын миңа Арслан агай, һин кустым минең йырды беләң инде, шуны йырлайык ди. Мин ошо йырды күп мәртәбә Арслан агайга уйнаным. Күзләре актуаль. Шуның өчен менә бу нәмәнән әйтәм, миңа бер вакытта ла аракы менән мин мавыкманым. Менә мин хәзердә үзебезнең яшь артистларга, яшь елкенсәккә мин әйтәм, аракы, тәмәке менән мавыкмагыз. Менә ул кешегә файдалы нәмә түгел. Шуның өчен мин инде бер вакытта ла менә Мәүсилә менән ул мәсьәләлә безнең гаилә шул хәтлем нык булды, шул хәтлем тоғры булды. 63 елда мен мәдәният министрлыгында уку йорттары белән җитәкчелек итәйнем. Уку йортларының әлгенәйн ул вакытта, шул вакытта без аны 200 тапкырга артык һәрбер районнарда музыка мәктәпләре астык, училищеләр астык һәм институт асу ина килеп җиттек. Миңа каты бурыс куелган милли кадрлар әзерләү. Нык кайһы вакыт өстәл хугып, кайһы вакыт былай итеп мин шундай кыюлык белән, усаллык белән башланым. Менә училище искусствта баян бүлегендә бер башкортта юк иде укытучылардан. Шул вакытта баяга әйткән Сиба театрының директоры мәрхүм хәзер авыр тупрактары еңел булсын. Ошо яшь кенә егетне җитәкләп алып килде миңа. Хәмзәти ярдәм ит әле ди. Талант, слухач. Условия буенча музыкальный училищенең баян бүлегенә балалар музыка мәктәбен тамамлаган кешеләр диген алына. Уның юк. Әсәһенең 11-нче балаһы. Экзамен вакытында һәрбер экзамендә үзем ултырдым. Тегеләр өстенә куярга тәмәтәм 4-легә. Тегеләр 2-не куярга тәмәтәм 5-легә. Шулай дип үткәрттем. Менә бүген менә ул үзе басып тора. Безнең горурлыгыбыз Башкортстандың халык артисты Халид Фатихов. Һәм бүгенге юбилярыбыз данлыклы музыкант Миңләхмәт Гайнетдинов.
Мен Ахмет ағай менен 78 жылдарда мына филармонияга эшкә киес таныштым. Иң беренче тәэсир ниндәй булды? Мына филармония ул вакытта гүрләп тора торган. Кайда карама артистлар йыелышкандар, бер мөештә, бер үкем, бунда бер. Һәр бире бер кояш бер Мен Ахмет ағайның эргәһендә кеше күп була торган. Оның эргәһенә барсаң, шу хәттем теге юмор анда не кешеләр ул лакап һөйләү, бер-берендә лакап сыгару. Бик матур вакытта эләккәнбез. Мына филармонияның иң һәйбәт вакытына эләккән. Алтын дәверенә эләккәнбез. Мин шуга мин бәхетле. Моңлы дәвердә эшләдек, Аллаһка шөкер. Эшләй торгас, мына филармонияла Мен Ахмет ағай менән лекторийда бергә эшләргә туры килде. Музыкаль лекторийда. Икебез генә мәктәпләрдә концертлар бирә торганбыз. Мен Ахмет ағайдан бик күп нәмәләргә өйрәндем. Тормышка өйрәндем. Мына яшь кеше бит инде уйлап караганда бер 30 яшьлек минең тормышымда, мәсәлән, мен Ахмет ағайдан күп нидәр алдым, мына фәһем итеп. Ул әйтә бит, менә ипләп кенә әйтә, шулай итеп әйтә, менә булай. Шуның өчен күп кенә уңыштарга өлгәштем дип әйтәм инде. Шуннан гаиләлә, әйтәйек, өйдә мына әйтәйек матди яктан алганда ла битендә ир битендә мал табырга тиеш, йоклап ятырга тиеш түгел, көтеп ятырга тиеш түгел. Мына Мен Ахмет ағай ул яктан ипләп кенә миңа тормышка өйрәтте. Атай белмәгән кәңәш биргәндер баганы, шәйбет агай өйрәтмәгән. Тормыш сабактарын. Мен Ахмет ағай зур рәхмәт. Нәйтеп әйтәм инде, Мен Ахмет ағай турасында халык белмәгән атагыла яктары бар. Ул Өфө сәнгать институтында укытты. Ул баянды, укытты институтта һәм профессор дәрәҗәһенә итте. Проректор булдым. Проректор булды. Шуннан уның укучылары менә әле лә сәхнәләрдә уйнап йөриләр. Ул үзе баянсы гына булып калмады, уның эшен дәвам итүче яшьләр бар. Тәүдә без эшләнек Юлай Гайнетдинов менән, һәм ундагы көйдәр шул хәтлем популяр булып киттеләр. Гел правительственный концертларда без Юлай менән сыгыш яһадык, һәм без Азат менән шул хәтлем күп көйдәр яздык. Менә бүгенге көнгә тиклем ошо көйдәргә халык бию һала. Мин шуларны тыңлаган һайын Азат һине искә алам. Менә безнең арабызда бүген йөри алмай Ришат Рахимов, ул сирләп ята. Уның менән язмалар бик күп. Шуннан менә бер вакыт мин тыңлаганда ишетеп аптыраным. Татарстан нидәре инде артистлары эшләгәндәр нидә Австралиялы Һабантуй. Ошо Һабантуйда Австралияла безнең уйнаган көйләрне бирәләр. Менә ниндәй популяр башкорт халкының көйләре дип шуны куркмаенса әйтеп ала инде. Уның укучылары инде республикабыздың төрле төбәкләренә таралган. Шуларның береһе Илшат Яхин.
Мұртазағай бірінші президент болғас, Татарстанға тәуде алар келді, келішу түзірге. Біз анда бардық енді шында теплоходта өдіп қайтып келебіз, бізді Шаймиев Ментемер ағай неге Қазанға сақыра. Сонан біз айтабыз, Нәзифе менен әйді қалығыз, Ментехізге бүттін условия нетемдей. Эшләйемдей. Сонан біздің Азат менен Италияға контракт түзілген нейге, ішке кетірге. Анда біз эшләп алдық бит әле Азат менен. Сонан біздің Италияла контракт олай болғасты бір 15 күн хотя бы бізде гастрольда ерігіз. Солай теріп, мен рахмет, мына біздің сондай іштер бар, өзіміздің yol асылып тұра, өзіміздің Башқұртстан. Бар-бір бармасын егіз мейінде қатағай, сен кез Балақатайдан, ед хаттың майығы бір қасында, қамашқын хат майығы. Әйтіп өтті енді, Екатеринбургқа яқын, Свердлов өлкәһенә, Силәбіге яқын, онда yol йөрүе еңелрәк. Біздің Балақатай районынан, мәсәтләнән шулай Өфіге келіп оқып йөрүе бик тә ауыр була торган. Біздің үсі Баласта Златоуст башқалан өтін. Златоуст біздің үсін ең яқын қала, ең қадірлі қала. Атай сәйдәрісін. Біз енді оқи башлаганда, бұна несі көрейінік yolda. Тәуде Үңкүрдіге 2 суткаға ходыла торгайны. Әйтейік, Балақатайдан Үңкірдіге келіп етәбід автобус менен, шынан Үңкірділі олтырабыд поезға, ол анан бірде ауышта төшәбід де, икенсі поезға олтырып Өфіге әйе. Қайтқан вақытта ол шулай тура келе біздің яққа бір гіне поез ері 12 сағат күтә тұрғайнық, икенсі поез келіп етірін. Башқа юл юқ. Самолет менен дә йөренек битендә юл төзегәндә. Шуга күрә әле матур юлдар, шуга күрә якынрак ине Екатеринбургка сыгып китәләрне бездекеләр. Онан тура юл бар ине. Ә безгә тура юл юк. Машина менен йөрергәлә. Хәзер инде рәхәт ул Муртаза Рәхимов вакытында бик матур тура юл безгә эшләнеләр. Хәзер 2 сәгать эчендә машина менен гына кайтып йетәбез бит. Бына шулай bir яқтан деп әйтуім, яқта шол біздің Балақатай районы, мен Ахмет ағайымнан бекні халқы, бекні құрурлана, сүнкі ол біздің райондан сыққан бірден-бір халық артисі, Башқұртстандың халық артисі, ол Салават Юлаев ордені кавалері бұйылғына олға шындай орден тапсырдылар.
артист буларак аның мына киләһе бугандарға йогынты турасында бу кызык хәтү үләм сендегенә азат белән әнигә һөйләшеп утырдык бит инде. Артистның гомумән сәхнәлә сыгышы одноразовый дип әйтә, бер мәртәбә. Ул ирланы, уйнаны, халык тыңланы, таралышты, онытты бит. Онытманы бәлки. Но мен Әхмәт агайның кыйммәте шунда, ул бик күп репертуар эшләгән бит. Шуларны баягы Азат белән, Юлай Гайнетдинов белән, Ришат белән шуларны без радионың фондына калдырган. Менә шуны бик кыйммәтле дип саныйм. Нисен дигәндә, менә үзем дигән алган вакытта, ана шул фонотеканың радио фондынан бик күп көйдәрне, шул замандан килгән көйдәрне яңадан ишетеп, улар мен Әхмәт агай һәм ошо егетләр аркасында улар радиола яңгырап бит, колакка инеп калган бит инде. Ана шуларны алып файдаланырга, бию коюга улар бик нык ярдәм итте. Моны мен Әхмәт агай әйтә башлаган едүксәт бию бар бит инде. Әлбәттә ул көйдәрне моны мен Әхмәт агай башкаруында безнең фонотекала хаклана, радио фондына хаклана һәм вакыты белән аны нидән радионан бирелеп торалар. Буна һоңгы дип әйтмәйдем, мен Әхмәт белән яңарак кына эшләгән бер икенче булалар инде. Зилалай дигән бию бар бит инде. Ул хәзер бөтен Башкортстанда биюләр бит инде. Ул мен Әхмәт агайның фондынан алынган әйбер тулыгынса. Ул берендә дә кушылтаһы тик баянда гына уйнаган бию көйләренең тезмәһеннән алынган бию һәм әле вакытта халык арасында ишетер арасында бик популяр таралышып китте. Мен Әхмәт агайның кыйммәте шунда дип уйлыйм. Зур репертуарды үзем белән генә хакламайса, киләһе буындарга тарату өчен зур көч салган. Мәңгелек. Бuna mizge qarayım da Мәүсилә апайга, мизге хокланып бит алмаймыз дигәндә, шул тиким затлы бәсле менә безнең башкорт гаиләсе, өлгөле, тәрбияле белән. Азат агай, менә һездә инде фотография килеш тагыра белгән кырмыз калыннан. Уңган кешеләр кырмыз калын. Мәүсилә апай, Кырмыз калын. Әллә кайдагы урман малае һәм һез горур дала кызы. Нимә охшаныр шул инде Әхмәттең? Нигә тап ул? Аны һөйләй башлаган. Ятып тыңлайым әле. Һөйлә гидәле, Мин бик тәртипле семьяла үстем. Бик агайдарым, әсәем бик матур йырлайны. Мәүсилә Искусствоны бүлдереп кенә әйтәм, безнең Мәүсиләнең мин инде ябай һунарсы, ябай колхозчы гаиләһеннән. Аның мин тәүдә белмәнем, аның шундай туган ырулары. Менә безнең әбейдең ике туган агасы булган генерал Шаймуратов. Затлы тукым бала. Әйе, менә нинди тукым бала. Әйе, шуның өчен безнең әбей шул хәтлем тыйнак, шул хәтлем аларның тугандары. Менә кеменә генә карама, аларның шул хәтлем тугандары абруйлы кеше. Үзе һөйләһен миндә фотография. Менә хәзер һөйләп бетерин. Оласәем минең элекке менә укытусы булган, шул тиклем матур. Укытусы дигән һүзе теге мәктәптә булай укыту түгел, дини. Ул Коръәнде ятка белгән кеше. Бик акыллы. Ул мин менә үстем. Бер вакытны ла кешегә алама һүзен дәшеп, бер вакытны ла кара ягу дигән нәмә юк. Шуннан шул тиклем матур иттереп баян уйнай инде, моң агыла инде. Мин әйтәм, шуңа барып күренергә кирәк ине дип. Хәзер киттем, эзләп киттем, барып ишекне асам.
Берәү утыра, шул тиклем матур инде, матур, баянды уйнай. Шунан әйттем инде, мен әйтәм, шул егет миңа булһа ярар ине. Барыбер минеке булыр Юк, дидем. не йөрәккә әйтеп әйтте. Унда бөтәләй матур булган. Моң тартып алып барды менә. Мин Юк, унда дирслар тегелә моңлы, нимәһе бар уның? Күҙләреме, мыйыгымы, белмәйем. Тавышымы. Калгандары бит ишле, мин генә ишел. Мин Әхмәткә нык булдым. Гашык булдым. Тимәк, беренче күрдән гашык булу дигән әйбер бар? Бар гына түгел, настоящий бар. Шулай, конечно, мин Әхмәтте яраткан кызлар күп булды, ләкин мин аңа рәхмәт әйтәм, мине һайлап алды. Алар нисек ялап алдыгы, нисек алар этәрдегез, мине китеп әйтте. Этәрдем дип, этәрмәнем инде мин. Ну, күңеленә ярарга тырыштым. Шулай дип сөйләп, бана һез шундый данлыклы гаянан битендә уңган ирегиттәр, затлы, белемле, акыллы, абруй дәрәҗәле, акъяк затлы кешеләр һәм урман балаһы, һунарсы балаһы. Оны мин Әхмәтте яратмай мөмкин түгел. Тугандар нимә дип әйтте? Тугандарым минем оласым да, әсәем дә әйтә торган ик. Өйләнештек бит инде. Кияүгә бер һүз эндәшә күрмәтине. Бер вакытта кияүгә бер Без әби менән 25 ел бергә яшәдек. Кайнагыннан. Бер бүлмәле әнедә, фатирда. Мин Әхмәт агай ул өйдә хужа. Балаларын да шулай иттереп тәрбияләй. Уның әйткәнен тыңламай кара. Атай абруй бар. Уның балаларын шулай өйрәтә. Шуңа күрә уны һәр бере тыңлай, унаны күреп, уны игътибар итмәү, уны хөрмәт итмәү бердә генә лә мөмкин түгел. Шулай гына иттереп әйтә, уны балалары матур гына итеп тыңлайдар. Оныктары бит инде, ияндәре. Еңгә нисек? Еңгә инде ул. Еңгәй, мин Әхмәт дип кенә тора, дип кенә тора инде, биеп кенә йөри. Өстәл әзер биеп кенә тора, өйләре һәр вакытта бүхтә, таза, матур шул тиклем. Менә матур гаилә. Мөхәббәтле гаилә, Балалары ла шулай ук. Азамат та, Азат та, улар атаһын, әсәһен хөрмәт итеп, бараһын да менә шулай тәрбияләнгәндәр улар. Шалова курата танда пралатеба, шалова курата танда пралатеба. Яшырмас еліңді лауап заңғара яуларында, яшырмас еліңді лауап заңғара яуларында. Қадриттаритті таңараритта, әдірләрітті тира, қадриттаритті таңараритта, әдірләрітті тира. Безнең гаилә шул хәтлем нык булды, шул хәтлем тогры булды. Безнең үзебезнең моны яратып
ике улыбыз бар. Ике улыбыз да безнең саф башкортча һөйләшәләр, саф инглизчә һөйләшәләр. Аларның инде улдары, yeğenләре бүгенге көндә Мәскәүдә укыйлар, менә уку отличниклары университетлардан иде. Нисә янегез бар сезнең? Безнең хәзер 3 yeğenебез бар. Безнең Азат улымның, кесе улымның Аскар дигән кесе yeğenim бар. Безнең барыһыла теге кайһыһы Иван, кайһыһы элегәтә торганнар. Степан, Иван, Степан, олай түгел. Улы yeğenim минең Батырхан, икенчеһе Әмирхан, өченчеһе инде Аскар. Менә шулай иттереп, без үзебезнең балаларды беренчедән саф үзебезнең башкорт телендә һөйләшен дип тәрбияләнек. Икенчедән атай әсәйде ихтирам итә торган үзебезнең телгә шундай горурланып, хатта бер улым чит илдә бер симпозиумда сыгыш яһаганда, әле ул мәктәптә 39-нчы мәктәптә укыган Батырхан. Инглиз телендә сыгыш яһаганда иң адакта миннән китер алдыннан башкорт бүреге тап дип таптыра. Шуны кийгәндә Рами Гариповтың туган телде башкортча укып бетереп куйган. Батырхан теге сәңгелектә йөргән малаймы? Ул хәзер менә шундай. Быел атайга 75 яшь тулды. Шуның өчен менә бүтән гаилә менән аңа исәнлек, саулык теләйбез, озын гомер, әсәй менән бергәләп торып, шул безнең балаларның бәхетен күреп, рәхмәт. Шатланып, горурланып яшәргә. Шатланып, горурланып яшәргә теләйбез. Рәхмәт. Мин дә бик шатмын шундай картатайма һәм нәнәкәемә, мен аны шулай итеп әйтәм. Бик яратам аларны һәм бик зур рәхмәт әйтергә теләйм. Рәхмәт.